Шеп. Данир абый, әміңа зақ үйлендіңізме? Ярты елға якын. Стабарда мен де ясап қарайым да, келіп шықмастыр инде менем. Yok, келіп шықмай. Міне көзлең әтірәсәң әйбәтрәк барып шығыра дейір. Алайда келіп шықмастыр, ярар. Дуслар, мен әлі үйленерге керек, ләкин әйдәгіз тапшыруыбызны башлап жибәрик. Біз директордан да қатырақ құрқайдық, хөрмәт итәйдік, класс жетекшісі. Салата башын тығып, Сабировны шақырыңыз әлі деп әйтсіне, ой, әлләкім болып шығып кетерім мен айтам. Қияфәтің бек ару көріне, бірді ширлеген кішіге шамаған. Шонаны ләктірдің де үтке, ик кетті бала білән үтті. Тапшыруны яздырған жоқ. Бұл кішінің келесін білген һәр кімнің әлігі шығарылышыны тезірек көресі келді. Данир, міне неше кераталар сені шынлап бұнен бұл. Мен неше кішіге айттым, о, тезірек қорысы келе тапшыруын, тезірек қорысы келе қошан шыға дейлер. Қош келдің қаліпке. Рахмат. Данир Сабиров. Бұл кіші шул қадар популяр, кім икәнен тіләсә кім әйтеп бер ала. Аны түгел ашыклый торган сүз артист. Ул җырчы да, пародия остасы да, үздереп бийде. Йөзләгән тамашачы тулы залның игътибарын тотып тора ала. Татарстанның ат казанган артисты. Кішкенә генә бір сұрау берем, әмінә сен өзің кім білән интервьюны қарар едің? 3 кіші айты. Кім сен қызық болыр еді мына интервьюны? Кім білән болған интервью? Біздің сәнғатын алсақ ма? Әйті біздің айтық. Біздікінен Салауат абы меңа әр вақытта қызық бола. Салауат абы неше қырасы бола? Нешек ол жауаплар айтам. Меңа қызық енді өзіме. Бітті. Бітті? Алай сән біргіне шығарылышыны қарайсың біздің Салауатны шақырсақ күнайы. Yok, бәлкі... Алайса башқа Россия... Рүстем Нұрғалиш қызық болыр еді, әгерді енді саясат өлкәсіне кірсек. Илсур Раис Шметшин қызықлы болыр еді меңа мәсәлән. Акбарстың тренері Зинатулла Хайдарович. Яйса Дани Зарипов. О, міне бит. Болды рахмет. Міне бүгін бик көп сұраулар әзірләп келділер. Ғадаттағы тапшыруларға қарағанда да көбірек. Яшьләр біздің. Шуңа күрә сүзні аларға берек. Ислам, сөз сиңа. Мәктәп чагыгызда сезнең директор кабинетына еш кергәнегез бармы? Һәм иң яраткан фәнегез нинди иде? Яраткан фәнем бүтән малайларның кебек физкультурадыр инде. Чөнки әйбәт бара иде. Директор кабинетына мин хәтерләмим дә минем кергәнем булмады. Бер тапкыр исемдә директор безнең ничектер дәрес алып барды, безнең укытучыбыз алып бара алмагач, әллә авырды, аның урынына директор. Анда минем нигәдер ишем авыртканы һәм укытучы директор абзый соңгы партага яткырып урындыкларга минем кайсы җирең авырта дип шулай дуалап та куйган иде. Бигрәк яхшы булган директорыгыз. Мин хәтерлим безнең иске мәктәптәге директор кабинетының ишеге үк нигәдер куркыныч күренәдер. Хәтта мин анда кертмәсәләр дә ничектер бик шундый куркыныч булып тоела иде. Директор бүлмәсе. Бердә тәртип бозмадың, малайса син шундый тәртипле малай идеңме? Тәртип бозмадым дип әйтә алмыйм. Директорга кадәр барып җитмәдек, чөнки эләкмәдең син. Эләкмәдек, чөнки без директордан да катырак куркайдык, хөрмәт итәйдек, класс җитәкчесе. Менә лучше директорга кертсеннәр, класс җитәкчесенә эләккәнче дип әйтәләр. Ну шуңа күрә безнең иң тәртипле классларның берсе булды. Кем инде ул укытучы Гайда сәлам әйтәбез. Укытучыбыз безнең музыка фәненнән укыта иде. Безне Караса сәламнар бирәсем килә. Татарстанның ат казанган мәдәният хезмәткәре Гатаулина Файруза Насыбуллина. О, шәп. Әйе, маңан фән алайса? Математика. Гуманитария гомумән кермәйде. Мин әле шундый хыялларым истә балачакта. Салават абыйның концертын карап, шундый канатландым.
Oturam, matematika barmı indi. Xiyallanam, meydem hazır işikni şaqıp soğada başındagı sabirsin şaqırıгыз әлде деп айтсын. Ой, әлләкім болып шығып кетерем мен айтам. Дошылай шушы xiyallanып отырулар мына исте. Ama o işin başta da beterge de bulayın diye hazırım. Мектепке келуің келмеді енді. Ama hazır Тұра бара аңа оқырға кірдім әйге. Кішкене Данирға нендей кеңеш берер едіңіз? Баянға йөргәнче вокалға йөрисең қалған деп. Гармонға йөрдім мен байтақ қына. 5 жыл. Сәләтім бабам гармончы болған. Юк иден тик әнейім барабар гармон ул һөнәр, менә ни өчендер мине әни күбрәк күрә иде. Артист буларак түгел, берәр артистка уйнаучы гармончы буларак. Музыкант. Хәзер бүгенге көндә мин вокал белән шөгыльләнәм, гомумән җырлаганым юк иде, дөрес түгел, җырлый идем, ләкин вокалга йөргәнем юк иде, дөрес итеп җырлауга йөргәнем юк иде. Хәзер менә шушыларны төзәтеп йөрим инде үземчә. Ә йөргән булсам, тагын да мөмкинлекләр күбрәк булыр иде. Баян бары кирәк чыга торгандыр гармоныңда хәзер. Кирәк чыга, тик җырлау барыбер кирәгрәк. Һәм күңелем шуңа күбрәк тарта. Бүтән яктан оста егет инде. Мен пародиягә да сәсен бийсең дә, җырлыйсың да. Һәм син киләсен белгәч, мин башка тапшыруга әзерләнгән биремне синең тапшыруга күчерергә булдым. Менә икән. Минемчә, сиңа күбрәк тә туры кирәклек тоелды. Миңа бәлки ул махсус синең өчен эшләнгән булганмындыр, үзең генә белмәгәнмендер. Бу ничектер күңел ачуда шул ук вакытта менә безнең теге олы артистларыбызны, яраткан артистларыбызны искә алуда булсын. Монда берничә спектакльдән анда бию күренешләре Камал театрындагы. Аларның анда Шәүкәт Биктимиров, Гәүһәр Камалова, Ринат Таҗетдинов әле исән-сау, Аллага шөкер, Ринат абыйның бигәндә һәм Симитне шундый оста пародия остасы биючедә. Аннан соң син аларны кабатлап биеп күрсәтергә кирәк булачак. Башта карыйбыз шул видео язманы. Биюләрен пародировать итәргә кирәк. Әйе, сиңа. Аннан соң шул ук музыка китәчәк һәм сиңа аны күрсәтергә кирәк булачак. Аллага тапшырдык. Şapkada alır hale. Гәүһәр Камалова бу банкрот спектакльнән ушадымы сиңа? Силкенәсе килә башлады. Әйдә, давай силкенәбез. Киттек. Alır hale. Мендәргә бастым ялгыш. Ermi bit yaşayayım. Монда тыпырдауға бара инде. Сикерә, кая сикереп төшимсең. Киттек. Урындыктан. Әле бит мин яшим. Мин әзрәк катырак идем. Шәп, искиткеч тагын бер спектакль калды. Монысы инде Ринат Таҗетдинов безнең йөрәк майым спектакленнән. Давай, hayda.
Ошолар болдурайын. Кеттік. Давай, айда. Бұлай барайын. Бұлай жүріп алғаны. Данир, рахмет сиңа бик зур. Рахмет. Биючи юлы белән киткән булсагыз, тормышыгыз хәзер ниндирәк булыр иде? Сез нинди бию биер идегез? Халык биюләре, миңа калса, мин халык биюләре белән шөгыльләндем бала чакта. Югыйсә теләгем, хыялым бар иде шулай ук латиноамериканский биюләрдә биергә. Шул. Биючи була калсам, күз алдымда, ничек күз алдыма китерәм, бәлки хәзер бию укытучысы булган булыр идемдер. Чөнки мине ансамбльга алмаганнар иде буйың бәләкәй дип. Данир, мен соңгырада сен яңа нәрсәгә өйрәндең? Футбольный фристайлга әзерәк. Набивать итәргә тупны. Минем моноспектакльга пародия ясарга иде. Криштиану Роналдуга. Һәм шул туп белән чукламадым гына инде мин. Көне-төне туп тиеп йөрдем. Ул шул махсус спектакль өчен дип әйттең. Үзең футболны үлеп яратканга түгел. Яратайм, юк, яратам футболны. Карарга да яратам, уйнарга. Инде хәзер бик уйнамаска тырышам. Уйнасам, я җәрәхәтләнәм, берәр ни алам иде. Авырту алам, уйнаганда шуңа күрә бик уйнамаска тырышам. Соңгы тапкыр нәрсәгә сөендең син? Нәрсә син сөендерде? Менә соңгы арада. Әле менә биеп алдым, сөендем, кайф күтәрелде менә сезне күреп. Безнеке дә күтәрелде. Нәрсә гаҗәпләндерде син менә соңгы арада? Мен әйтәлмим, нәрсәгә гаҗәпләндем икән мин. Мин гомумән шундый кеше, теге Миләүшә дә мине хатыным да әрлейне. Нинди кешесең син, бер нәрсәгә исең китми ди. Исем китми бер нәрсәгә дә, белмим шунда. Алайса, соңгы арада менә теге әйтәр бит, яхшы мәгънәдә инде юләрлек менә шу нәрсә эшләгәнең бар синең шундай кызгай бер. Бәлки ул тегендер кагыйдәләр буенча аны эшләргә ярамыйдыр, әмма ул теге начар әйбердә теге нәрсә эшләгән бар. Теге әйтәр бит, тәрәзәдән кыру анда нәрсәдер, берәр шундый нәрсә. Гомумән синең тормышыңда бармы андый юләрлекләр? Юләрлек. Кызык яшәү теге әйтәр бит теге. Мы не делаем теге иронию судьбы да. Забыли делать теге большие глупости. Урамга чыктык та, Дания, мин һәм итем инде. Минем итем бит бар овчарка немецкая инде. Кемаль. Кемаль иде. Һәм шонаны электирдем дә иткә китте бала белән. Аннан соң куып тутасы булды инде кичкә белән да. Менә бу минемчә җүләрлек. Этне җиктегез инде алайса. Бездә җиккән кичкенә чакта. Эт бит инде ат түгел, монда машина тирәюендә йөри. Ярый барсы да яхшы гына булды. Ул теге Данияның да теләге эткә тагал тарта алыр микән? Мин инде шулай ук балачага, әйдә кызым. Үземә дә кызык. Китеп барды, әйләнде инде, но аннан соң инде аннан бергә эт белән бергә генә тартып йөрдек. Карале, менә аның әле псие бар, Кәшифә исемле диделәр. Нигә Кәшифә ул? Тагын бер иң ни? Сәйер дип әйтик инде. Берсендә хәзер ни? Туйда утырабыз. Һәм шулай хатыным әйтә, синең ди борыныңнан җоннар чыгып тора ди. Минем чыгыш ясыйсым бар. Но әйтмәсен шуны, шулай бит инде әйме. Ярам әйтәм, естественный әйбер инде була торган хәл. Ерактан кем күрәйне? Чыккан. Ну, камера төшерә, камерадан күрәчәк, мотор түгел син артист. Миңа җитә калды инде бу. Роберттан, баянчыдан зажигалка алдым да кирип киттем туалетка. В общем, борынны яндырдым, пешердем. Ничек чыгыш ясадың аннан соң? Ясадым инде кызыл борын белән. Менә Миләүшә әйткәчеме? Менә тагын сәер күренеш бит инде. Әйе. Шәп, рәхмәт. Хәзер сүзне бирәбез синең адашыңа. Каян табасыз шуның кадәр кызыклы сүзләрне, идеяләрне? Үзеннән үзе килә ул, андай шундый булып туарга кирәктер иде. Мин гаиләдә мин андый түгел, гаиләдә мин бик теге, ну төрле вакыт була. Ләкин менә шулай теге Гаиләдә Данир кебек җитди. Әйе, шуңа күрә ни.
Мин аны эзләп тормыйм, каян табасың дигәндәй. Алар үзләре киләләр дә чыгалар, ничектер. Ничек менә син программаны туплыйсың бит инде концерт мәсәлән. Менә Менә быел икенче инде, ничек менә- аны сине теге идеялар нәрсәләр, аны син үзең уйлап утырасың или Элек үзем идем, элегрәк. Хәзер инде юк. Хәзер минем төркем бар, минем бар берничә язучы егетләр. КВН карыйм мәсәлән, яшьләр КВНын яратам мин, безнең татар КВНын карыйм. Бер җегетне әле менә үземә эшкә дә алдым. Андагы алардагы бер миниатюрны ошатып, тагын да тулыландырып, безнең концертка да эшләдек ул мине. Гел эзләнү инде, гел эзләнү, гел карау, күзәтү. Аннан соң Данир ул бит менә кеше алдына чыгып, чыгыш ясау, ничектер игътибарны тоту бик авыр бит ул. Синең өчен авырмы ул? Әле хәзер авыр түгелме инде? Авыр. Ул бит ничек ул? Авыр сүз юк. Бүгенге көндә Аны үзе чыгып караган кеше аңлый. Әйе, бүгенге көндә мәсәлән чыгасың, күбесе әле телефон актара башлый, бигрәк менә яратмыйм инде. Аның иң кыены әле була теге лирика, проза, шигырь ярата торган кешеләр, бары яратмый торган кешеләр. Минем теләк инде проза вакытында бөтенесе утырып торса иде. Җитди шигырь сөйлисең. Ул юмор сөйләгәндә ярый, шаяртып китеп була, барган кешегә бер нәрсә әйтеп тә куялар мин шунда. Менә проза вакытында берәрсе үтеп китсә, бөтенесе шуңа карый, миңа инде җитдилекне, образны тотарга кирәк. Шул ук вакытта сүзне дә онытмаска. Әмма минемчә Данир барыбер менә ул зур эш, менә син теге проза, шигырьләр уку, барыбер анда моңа кадәр игътибар итмәгән кешеләр дә син укугач аңа игътибар итә башлый, минемчә. Теге ул нәрсәләргә. Төрлеләре бар инде, төрлесе. Данирның аның интернет сәхифәсендә бик матур традиция дип әйтим. Мин гадәте бар. Татарча сөйләшәбез дип атала ул. Әйе, шуңа күрә төзәтеп утырам бит инде. Без бик яратабыз андый идеяле нәрсәләрне. Без Халиттә дә гел татар теле белән бәйле биремнәр бирәбез кунакларга. Һәм син дә инде андый нәрсә традициядә булгач, гадәтедә булгачтын. Без сиңа да биреп әзерләдек. Әмма монда теге анда бит сездә русча әйтеп, татарчасын әйтә. Монда татар сүзләре. Әмма аларның кайберләре бәлки хәзер бик кулланылмый, кайберләре онытылгандыр. Менә алар кире кайтсын, кайберләре кулланылсын, искә төшсен дип, бәлки кайберләрен син булай да беләсеңдер. Ул башкаларга да, караучыларга да исләрендә калдырырга, безнең яшьләребезгә дә файдалы булсын дип, бу биремне башлыйбыз. Монда чыгачак хәзер сүз. Мин русчасын әйтергә тиеш. Юк, татарча нәрсә аңлатканым. Мәсәлән, мин сиңа шунда ук әйтә алмассың үзең. Мин сиңа 3-4 вариант бирәм, тест кебек. Һәм син шуны сайлап аласың. Беренче тапкыр эштән. Ул безнең тошын татар сүзе. Алайса мин сиңа хәзер әйтәм. Белүчеләр юкмы арнау? Нәрсә ул? Арнау, беренче багышлау, билгеләү, икенче бәйләү, өченче саклау, яшерү. Багышлау, билгеләү, бәйләү, саклау, яшерү. Мин уйлыйм, бәлки ялгышамдыр, бәйләүдер, арнап куй. Юк, бу багышлау дигән сүз. Арнау йоласы хәтта булган шундый. Арнау, багышлау. Беренче тапкыр менә бит. Матур сүз, шуңа алдым. Багышлау, билгеләү? Әйе, багышлау, билгеләп кую менә шулай. Арнау йоласы дип. Хәтта безнең менә шагыйрьләрнең шигырьләрендә күргәнем бар минем аның. Хәтта теге хәзерге заман шагыйрьләренең дә. Төрки сүз ул. Әйе, алдагы сүзне. Монысын беләсеңдер инде. Ару. Ягъни бу теге русча кенә усталык түгел, башка сыйфат буларак ару. Нинди? Ару. Не? Мәсәлән, кыяфәтең бик ару күренә. Бердә ширләгән кешегә ошамаган. Мәсәлән. Сәламәтме? Әйе, сәламәт һәм чиста дигән аңлата. Бу ару сүзе миңа бик ошый, чөнки чиста дигән сүз бит ул безнең гел кулланабыз. Ул чистый дигән сүздән кергән, русчадан. Ару дип теге әбиләр ару дип сөйләшәләр. Шуңа күрә аны куллансак, минемчә бик шәп булыр иде. Әйе, алдагы сүз. Алмакай. Вариантларны әйтимме? Әйтегез. Беренче принципсыз, икенче кыска буйлы, өченче ялганчы. Алмакай. Алмакай нәрсә дигән сүзгә ошаган? Алмакай. Ау сүзе. Ознакай сүзен ошаган. Мин ознакайдан үзем. Ау дигән сүзгә ошаган. Ау. Бу якка ау, теге якка ауып китү. Шул ялганлама кебектер инде. Принципсыз.
принципиаль булмаган кешеләргә менә шулай кем нәрсә әйтсә шул якка аумака ягъни. Кем арбасына утыра, шуның җырын җырлый. Әйе, кем бу якка әйдә икән, бу якка авып китә, шундый кешегә әйтәләр. Ишеткәнем юк. Моны әйтсәң дә куядыр белми ишәкләр. Җилбәгәй. Бу берәр җилбәзәк кебек мәллә. Юк, җилбәгәй ул киемне шишеп җибәреп йөрүме? Төймәләп йөрү, әллә киемичә йөрүме? Җилбәгәй. Җилбәгәй җибәреп йөрү дип әйтәләр. Җилбәгәй. Моны әле кулланалар бу сүзне. Бәлки киемсез. Юк. Ничек була алса? Шишеп җибәреп җинә шулай. Лай шишеп җибәреп пальтоларны шулай иттереп җилбәгәй йөрү. Күкрәкне ачып. Күкрәкне ачып җилбәгәй йөри диләр. Җилбәгәй менә лай теге төймәләмичә инде шулай җилбәгәй дип Җиен. Җиен. Юк, шулай Үзбәкчәдә бу сүз шулай кулланыла. Шул ук татарча кебек. Ну бу хәзер бу кулланмыйбыз инде. Әйтә, эш вариантын әйтәм. Моның берсендә кулланган юк әле. Племянник, жизни, бабаңның инесе. Җиян дип кемгә әйтәләр? Племянниктер. Әйе, племянник менә җиян дип әйткәннәр икән. Һәм теге хатын-кыз әни ягыннан булган племянникларны җиян дип атаганнар. Хәтта шундый Племянник та, племянница да җиян. Җиян. Ну, племянник дип Җиянме, җиянмы? Җиян. Ха? Җиян булырга тиеш җиян. Һәм ул башка теге төрки телләрдә дә шулай кулланыла. Гомумән ул гомуми төрки сүз. Бу сүзне беләсеңдер инде. Тaqat. Белмәсәң, эш вариант әйтәм. Ишеткәнем бар. Әйе. Әйдәле. Тaqatim калмады диләр. Көч, чыдамлык, батырлык, намуслы булу. Мин аны теге ничектер вставка гына дип уйлыйм. Тaqat без бергә була алмадык Ул дигән. берәм сүз бу. Көч, чыдамлык, Кушымча гына түгел. батырлык, намуслы булу. Көч, чыдамлык, батырлык, намуслы булу. Өчесе дә туры килә хәзер. Әйтсәм, шул уйнаштан айту була инде. Чыдамлык булсын. Әйе, чыдамлык. Нәк түземлек, чыдамлык, тaqatim калмады диләр, түземлегем калмады дип әйтәләр. Колта. Колта, бу минем яраткан сүзем. Менә әле кулланучылар бар шулай ук. Ни өчен яратам? Чөнки без аны гел русча вариантын кулланабыз ул сүзнең. Мин аның кире кайтуын телим. Чөнки ул шулай безнең төрки сүз, теге кайныр гарәптән, фарстан кергән сүздә түгел, үзебезнең татарларның төрки сүз. Билбау, кошелек, перчатка. Колта. Билбау. Кошелек, перчатка. Билбау кайышта булырга мөмкин. Пута диләр әле, мин ишеттем ул сүзне. Кушак дип әйтәләр. Кушак ансын русчарак сүз. Юк, ул кушак ул төрки сүз шулай. Лай, урыслардан кергән татардан. Кошелек яисә Перчатка. Колта. перчатка дип уйлыйм. Бәлки кошелектер. Кошелек, әйе, кошелек. Колта дип. Без кошелек дип сөйләшәбез. Кошелек. Илем. Юк, белмим. Илемсез дигән сүзне беләсең. Илемсез. Ансышкан бар, илемсез. Әйе, илемсез нәрсә дигән сүз? Килбәтсез, Илемсез. илемсез. Илем матур дигән сүз. Илемле. Илемле дип әйтәләр икән шулай сөйләшәләр. Һәм тагын ике сүз калды. Бу сүзне мин шушы көннәрдә ишеттем, һәм нәрсә икән аңламадым. Үзем сорадым. Һәм хәзер кичә сиңа әзерләнгәндә этимологик словарьны ачтым, этимологик сүзлекне. Һәм шушы сүз килеп чыкты каудан. Мәйтәм алыйм әле алайса. Бу урмандагы коры чыбык-чабык, узган елдан калган кипкән үлән, су буендагы вакташ. Бездә шуның кадәр менә сүзләр шундый батыр сүзләр бар. Хәтта кулланалар әле дә кайбер кешеләр теге авылда менә һәм ул шулай ук төрки сүз. Без аны нәрсә икән дә белмибез. Юк, бу кипкән үлән икән, теге яз көне җыйганнар шул үләнне чыгып, ашатырга теге бер нәрсә булмагач, шул кипкән үләнне җыйганнар соң. Бер җавап өченче ни белән бирелгән булырга тиештер бит инде мин. Ну теге өченче вариант белән. Менә кыш дигән сүз чыктым да, әйдә яшьләрдән сырык нәрсә дигән сүз дип уйлыйсыз моны? Кыш. Акча. Акча. Беләсеңме, дөрес диярлек. Хәтта татарларда алдан ул акча урынына йөргән. Урысларда да дөрес әйткән, татарлардадыр мөгаен монсысы. Бу бик күп акча монда. Әйтәм эш вариант. Бу русча әйтәм менә, монсында русча әйтәм бу сүзләрне. Горностай, соболь, норка.
Кайсысы кыш? Бу шундай җәнлек кыш дигән. Гарнастай, соболь, Гарнастай нинди хайван әле ул? ос булып чыкты. Ос. Гарнастай нинди хайван дигәч, мин сиңа тәрҗемәсен әйттем инде. Гарнастай булмады инде все. Бу норкамы, собольмы? Норка инде алайса. Юк. Норка шешке. Бу соболь, бу иң кыйммәтле мех. Кыш меха. Шуңа күрә акча дип дөрес чамалар. Кеш туны. Минем мәдәният институтына укырга киләсем килә. Сезнең кебек уңышларга ирешер өчен нишләргә кирәк һәм нәрсәдән башларга кирәк? Үҗәт булырга кирәк. Беренчедән. Үҗәт дигән сүзне аңлыйсызмы? Мәгънәсен аңлатсагыз егет булыр. Менә ул пагыз тикшерде, әйтсен әле үҗәт нәрсә ул? Ягъни бер нәрсәгә карамыйча үзеңнекенә ирешергә тырышу. Русча әйткәндә настырный. Әйе. Рәхмәт. Аннан соң уңыштан да күп әйбер тора. Удача. Ансы да мөһим әйбер. Удача ул бармы? Ул кеше аны үзе булдырмы менә үзенең барлыгы белән, үзенең эшләре белән, үзенең эчке халаты белән. Синеңчә ничек ул? Ансы да бар инде. Теләсә кемгә бит инде бар уңыш. Ай. Теге сөйләшә белсәң, юк, но барыбер үзеңнекен эшләсәң әкренләп кенә. Мәсәлән, миңа килгәндә миннән артист чыкмый дип әйткәннәр, бөтенесе дә, бөтенләй кайсы белән. Биюдә мин биюче түгел иде, мин дә җүнне Салават абый шул әйтә иде. Синде бәлки биюче барып чыкмады, әле мин көрәшә идем. Бәлки спортсмен булырсың, бәлки эшмәкәр булып китерсең, эшмәкәр кая, мин математика гомумән юк. Ну артист түгел син дип әйтә иде. Шуңа үҗәтлек, тырышлык әлбәттә. Һәм иң мөһим әйберләрнең берсе ул теләк. Теләгең сүнмәсә, менә ирешергә теләсәң, үз өстеңдә эшләсәң, миңа калса, барыбер зур артист буласың килсә инде, шулай ук мөһим әйберләрнең берсе халык мәхәббәте. Син халык ярата моны. Менә мәсәлән, Син үзең сизәсең? минем җырлавымны бит инде соңга сукмый иделәр. Хәзер дә инде анда язалар язылучыларым там, җырчы түгел инде син дип мәсәлән. Кайберләре юк, менә матур җырлый дип талашып та китәләр әле. Кемнәрнеңдер күңеленә димәк хуш киләм бит инде. Менә ул да мөһим әйбер. Критика сүзләрен еш ишетәсездер инде. Сез бу сүзләргә теге кулак саласызмы, яисә инде тыкшынма дип әйтеп җибәрәсезме бу сүзләрне? Тәнкыйть кәнфит түгел әлбәттә. Ул да һәрбер нәрсәгә шарланасың бит. Шарланасың дигән сүзне аңлыйсызмы? Шарланасың тагында яхшы, ягъни шар күргәнегез бармы сезнең шар? Авылда бәлки күргәнегез бардыр. Тагында яхшырак, тагында үткенрәк булыр өчен. Камилдерәк. Русча әйткәндә инде со временем привыкаешь ко всему. Элегрәк авыррак иде. Шушындый берәр сүз әйтсәләр, теге ни. Ну барыбер юмор аша кире үзләренә җавапны кайтара идем. Урынлы, дөрес, тиешле хейт, критика булса инде, аны мин кабул итәргә тырышам. Андый тәнкыйтьләрнең берсе. Бер ханым язганы, сезнең балаларыгыз да татарча сөйләшә алмагач, нәрсә әйтергә кирәк инде тагын дип. Менә шуннан соң мин балаларым белән аларның русчасын аңламый башладым. Файдасы булдымы? Булды әлбәттә. Барыбер теге җәйлеп китеп рәхәтләнеп минем кебек үк сөйләшмиләр, тик сөйләшми дип тә әйтә алмыйм. Кайберәүләр бит әйтә, бала аңлый ул, сөйләшми генә. Аңлап сөйләшмәсә, минем этем шундый. Аңлый ул, этем минем. Сөйләшми генә. Менә монда инде нукта куярга мөмкин телгә. Ләкин кызганычка каршы, һаман да Әнгәм Абый Атнабаевның шигырын беләсезме? Бик матур шигыры бар. Шул актуальләшкәннән актуальләшә бара. Син татар дип, син башкорт дип, әрләшмәйек туганнар.
Бу халыклар гомер бакый бергә тормыш корганнар. Татармы син, башкортмы син? Анда түгел мәсьәлә, татардан да, башкорттан да урыс туа, вәт бәлә. Менә кайда мәсьәлә дигән. Тагын сорау. Менә кем сезгә татар теле дөньясына ишекләрне ачты? Хәзер балалар татарча сөйләшмиләр. Бик күп балалар. Менә кем сезгә ишекне ачты? Минем белән татарча дәванием сөйләште баладан. Мин бик бәләкәй балачактан. Минем әтим татарча виш сөйләшми. Ул белми татар телен. Әнием белә, бәлки менә татар русча әйткәч, муж жена одна стана. Алар бер кашан да татарча алар бик сирәк татарча сөйләшәләр. Мин дәвани белән үстем. Күбрәк татар телен беләм, ә минем энем белми. Менә сез нинди мәкаль бирә аласыз әтиләргә, әниләргә һәм кем сезгә татар теле дөньясына ишекне ачты? Мәкаль сүзен киңәш белән алыштырыйк әйдә. Киңәш ул совет. Мәкаль ул пословица. Киңәш, ғафу итегез. Беренче әти-әнигә киңәш, әлбәттә инде балаң белән туган телдә аралашу. Монда бит инде әтиң үзе белмәгәч кая, менә монда әбиең молодец. Миңа дөньяны ачты дип без гаиләдә татарча сөйләшәбез. Әни белән татарча сөйләшәбез, әти белән татарча сөйләшәбез. Мәктәптә мин татарча укыдым. Шуңа күрә миңа русчасы кыйнарак биреләләр. Мин аны аңлыйм менә усрауны, чөнки авылда татарча укып килгән, татарча сөйләшкән һәм рус телен эшлегә укыган кызлар, егетләр күбесе монда килгәч кысыгал татарча, алар чынлап та русча сөйләшә башлар, русча яза башлар теге социаль челтәләрдә анда. Ул бит барыр, менә синең үзеңдә бары аны аңлау нәрсәдер бар, ул бит каядыр сиңа. Нәрсә бәлки халык белән аралашканнан соң синдә шундый фикер барлыкка килгәндер, менә үз телеңне. Ул бит була сөйләшергә һәм ул турда алай уйламаска ничектер алга таба. Кемнәргәдер барны юкны инде. Сөйләшми нәрсә инде инде. Ну, минем нигәдер менә күңелдә бар инде барыбер күп милләтле халык бит инде Рәсәйдә яшибез. Икенче милләт бит инде миңа калса. Без Булай да шулай инде сан буенча. Менә әллә нинди мин шул ни булгангадыр инде. Патриот булганга. Әле уйлап утырам, менә бу беренче каналны карап, әле яңа ел концертын караганда, югыйсә әйтәм, менә монда да бит тагын да берләштерер иде халыкларны беренче каналда да. Булсын бер-ике җыр татарча, бер-ике җыр анда Кавказ милләтләреннән тагы да берләштерер иде миңа калса дип. Сәяси мәсьәләләр күтәрә башладың. Уйлап куям. Булыр әле. Беренче каналда карарбыз сине. Аэропортта теге самолетны татарча әйткәндә шулда күңелемә маймылып ята инде. Аны беләләр минем кызларым югыйсә, әле бер көнне икенче этажда кызым подружкасы белән килеп керде инде. Урыс подружкасы инде. Если папу увидишь, говори исәнмесез. Как исәнмесез? Да. Так больше бонусов получишь дигән була минем кыз. Балакаем. Инде тапшыру башыннан ук сорыйсым килә. Сез безнең Акбарсның тренеры Биләлетдинов Зиннәт Улабый турында әйттегез һәм Данис Собой турында әйттегез. Баналырак сорау, ләкин барыбер сорыйсы килә. Хоккей карыйсызмы? Хоккей еш карамыйм. Карарга яратам. Тик ничәнче урында барганны безнең алай ук белмим. Дусларым шалтырата, хоккей бара, карарга киләсең дип мөмкинлек булганда барам. Карарга теге яратмыйм дип әйтәлмим, но күзәтмим дә, не слежу. Син үзең карыйсыңмы хоккей яратасың? Мин яратам. Ялгышмасам, кызларыгызның берсе гимнастика белән шөгыльләнә, икесе дәме? Гимнастиканы карыйсызмы соң? Икесе дә шөгыльләнә, тик гимнастиканы Олимпия уеннары булганда гына күзәтәм, карыйбыз. Булай мин дөресен әйткәндә, әле аларның үзләрен дә караганда бик аңлап бетермим. Алар миңа күрсәтә инде, әти ди, менә бу ди кыйбатлы элемент.
Mesela. Meyten basa işsizliği. Anda ballar birerler mesela indi. Katlaulara. 5 tapqır aylansa anda. Şolay tege ırgıtta anda tupnu mesela. Bir kol bilen tuttu iken anda 2 bal 2 kol bilen tutsa 1 bal kolu artqa koyup tutsa 3 bal mısın? Mına şolayra alayda min tege bik düşünüp bitelmeyim indi. Danir abi, siz kireç bilen nindi spor sarayında şıgılandınız. Hem en zor erişken oğuşlar nindi. Kireç bilen oznakayda min şıgıllandım balalar fizkultura yurtunda. Hem en zor oңыш indi ol миңа kalsa ol Tatarstan şampiyonu bulup kaldım yaşüsmürler arasında. Oo. Менә сез душка кергәндә юынган чакта сез менә җырлыйсызбы? Менә шуны сорыйсым килә. Әгәр дә теге нинди берәр җыр белән канакланган вакыт булса, яисә берәр җырчының җыры ошаса, мин JBL колонканы алып кирип куеп, кушып җырлыйм. Аңлашылды. Қызық, неге ол міне ол сұрау бар дейді, душта юынғанда жырлауыма, ол һәр вақыт келіп шыға, неге алайым екен? Неге кішілер юынғанда жырлар, душта юынғанда? Нәнде хикметі бар аны? Білмейм, түрлілер бар инде. Біздің интернеттен келген сұраулар бар еді, Ояс. Данир абыйға бір сұрау бар. Социал шилтердәге сәхифәгізні сіз үзігіз алып барасызмы? Үзім алып барам, һәм ярдәмчем дә бар. Кай вакытта, мәсәлән, минем мөмкинлегем булмаса, анда куерга, мин аңа мөрәҗәгать итәм инде, куеп бирдем. Шуңа күрә үзем генә дип тә әйтәлмим, үзем түгел дип тә әйтәлмим, шуңа менә. Текстларны анда үзең язасыңмы? Үзем дә язам, ул да яза дигәндә, үзем җитешмәгәндә. Үзем язсам, әле минем әзрәк хаталар һәр вакытта ниләр белән, знаки препинания белән, тыныш билгеләр. Тыныш билгеләр белән. Ул матур итеп яштырып бирә. Һәм анда тагын бір сұрау, ничек популяр булырга дигәннәр? Мин ул сорауга җавап бирдем инде, шул теге. Үҗәтлек, тырышлык та барсы да бар. Шул үз өстеңдә эшләү дә, халык мәхәббәте дә кирәк. Була бит кай вакыт менә шундый карыйсың, буйсыны да бар. Ах, мәйтәм, менә бер җегет булган иде безнең. Шундый шәп пародировать та итә иде инде. 2 ел йөрде инде, ул кешене жәлләп йөртеп тә булмый. Кирмәй. Халык кабул итмәй. Югыйсә миңа ошый үземә. Халык кабул итмәй, менә аңламассың нәрсәдән. Яннан мин теге сорыйм, нәрсә? Мәйтәм, менә дигән җегет югыйсә, ну менә сәхнәдә ниндидер сөйкемле сөяге юк дип аңлаттылар инде миңа. Менә шулай да була бит әле. Шундай очракта русча әйтсәк, смириться әйтергә кирәкме? Шул эшне ташлап, икенче эшкә тотынырга. Тырыштыргалап карыйсың да, гел барып чыкмаса, миңа калса бүтән эшкә китергә кирәк ине. Әгәр дә бар ул исемне әйтеп торасым килми, бар кайбер артистлар безнең. Ул үзе концерт җыя алмый инде. Ул үзе артист булган, шул сәхнәдә җырлар өчен үзе түли шуңа. Үзе шуңа сөйенеп йөри инде. Белмим, миңа алай кирәк түгел инде, мәсәлән. Ул аның эше түгел инде. Тик менә шул аңа китерә рәхәтлек, удовольствие ала шуңардан. Шуңардан канәгатьләнә ул. Ну, ул аның теге менә бар, мин артист дип куанып йөрүчеләр инде шулай. Ну, ул аның эше түгел. Бармаса, миңа калса бүтән юнәлештә эзләргә кирәк үзеңне. Ну, бар шул хәтлек әйтәм бит, менә халык кабул итмәсә дә, аңа үзенә рәхәт, үзенә үзе куанып йөри инде ул. Әйдә генә сорау бирсен дә, аннан соң без күчәбез биремгә. Иң зур киңәшне сезгә кем бирде һәм нинди ул иде киңәш? Мин 18 яшыма кадәр үстем Тулай торакта. Беләсез нәрсә ул Тулай торак? Әйем. Вот. Хыялым иде кызлар белән очраша башласаң да, беренче сүз кайда яшисең? Оялайым әйтергә кайда яшәгәнне. Белмим, кыйынсынайым шуннан. 21 бүлмәгә бер туалет ие. Мин кай вакыт була иде, мәктәптә туалетка йөри идем дип әйткәндәй.
Ең зор кеңештер бәлкім шушы общежитиедің темір ишігін подъездағы, коридордағы әте ашып жіберді. Олым шушы ел білән кетсең Қозан, оқи алсаң шunda қалырсың, барып шықмаса қайтарсың дейді. Мен шуғаннан аңладым, менің барып шықмасам шушында қайтасы келмей. Шығарға тейіш деген, мен шул ең зор кеңештер болған әтейімнің. Мында тағын бір берем пародиялар бойынша мұнсысы. Оңа қатлығына бір гіне сұрау берем әлі. Міне пародия ол бит ондағы кішіні гіне бұтын физикасын тәнін көрге керегі өзін тұттышын. Әлі өзінің тәнді жоқшы берге керек тұрандай. Мен нәрсеге иқтибар етесің сен, нешік тұтып аласың міне? Ол талант мол, әлі үйреніп бұламаны? Қой бірлері әкіріннәп келе, үйренірге керек, көзәтірге. Қой бірлері сыразы барып шыға. Қой бірлері көп мін тұрсаң да барып шықмай. Кім барып шықмай, кім қатлаулы? Бір пародиста жоқ, бүтінісін көрсет атырған. Мәселен, бардыр енді ол бек прям уникальныйлар дірінде. Қой бір кішілігіне бұл барып шыға, мұны көрсет әлем. Әмін керісінше, бұларыны көрсет әлем. Шолық мұны біздің Дима Баранов бар, Элвин Грейном капитально көрсетті. Мен Грей болып сөйлешелім, мұны связкаларым ауырта башлайды. Харипатса бетін әзіректігі. Неға қиынырақ берілі. Ол мен көрсетілген персонажларыны көрсет алмай. Мұнда қазір міне біздің танылған артистларымыз бүгінгі күндегі де бар, мұнда біздің телефонынан да бар бір язма. Аларыны қарап, қазір сеңа көрсетірге керек болашақ. Aylaştık Kivas'a, al sultanı kınşakta. Beğilip kaldı bir yarla salgan takta. Sinatlar şıkkan şaktala, sinatlar şıkkan şakta. Мұнда бәлкі тауышы бері бітірәлмәмін. Мұна берге керек характер. Фирдустан енді характер. Біләмі, білмеймі, бұттап, ақырып қайта ол стена тұрса да, оланы ишік ашылмаса, айрылыштық Пегасқа, алсу тағатқан шақта, бәгіліп қалды бір ямыл. Дейін берген керек. Сөздерім біліп өтірмейін. Яраған, сен оқиып түгіл, мұнда энергетикасы тошып тұра. Мұнда Тимаяқтан да қатырақ болды. Энергетикасы бір ауыра керек айдым, бұл шырақта. Қойлардан мұндай... Құрметті Зөфер абы, Хайреддинов. Әлден сирек жырлар табасыз. Шылай Зөфер абыды мен бір қайшаны көрсеткенім жоқ. Тек нешік болды әлі? Ағи ділді икі сал, бірсі қайын, бірсі тал, сағынғанда өкінірсің. Мен жырында білмей бетелі Әйтір сөзің айтып қал. Ағи ділді икі сал, бірсі қайын, бірсі тал, сағынғанда өкінірсің. Әйтір сөзің айтып қал. Зөфер абын айтып көрсеткен жоқ, мұнда әшілерге керек. Әлі бар шумдай әйбір, мәселен, шулуғ артистлар Салауат абый еш шағында башқа шарағы өзін тұтайды сәхнеде башқа шарақ үрей әлі замана білән өзгәрі бет әлі ол. Біздің мұдәрі Салауат абый бұлашақ ақырда. Ешірек шағы. 95-ші елгі концертінің. Мына ол вақытта Салауат абый Әсен бүгінгісін көрсетірсің әрі. Айда мұнда кім екен? Bağıydı boyunda Ceyyahu yürüsüm kile Siyesin mi simisin mi şunla billesim kile Siyesin mi simisin mi şunla billesim kile Huzifa Basırova bizning. Manda zapis şunday derende. Siyesin mi simisin mi? Ey Valyanta yazmış. Vahidel boyunda Jeyyav yürüsün kile Siyesin mi simisin mi şunla billesim kile Elle kimler tam bitirgensiniz? Türlü şey bulsan deyip indi.
Маратты күрсәгәнем юк. Бу җырында бик белеп бетмим әле. Агыйделнең буйлары дулкынлана сулары дип кенә әйтә бара. Ха? Агыйделнең буйлары дулкынлана Монда сулары. беренче барыбер тавыш ул әкренләп килә. Теге утырга кирәк моны изучать итеп дип әйтеп. Мишәлчә акцентны кертеп. Менә Мишәлчә акцент лектор булайны. Агыйделнең буйлары Дулкын сулары. Әле хәзер Маратны күрсәтә алмыйм, шуңа күрә тырышып та тормыйм дип әйтәм. Кара Данир, ничек синнән сайдысың менә кемне күрсәтергә дип? Ничек сиңа бик ошаган, үзеңә ошаган кешеләрне ничек менә Маратны күрсәткән инде? Сиңа кызык түгелме ничек? Кызык түгелдән түгел. Була менә, персонаж үзе персонаж кызыклы булырга тиеш һәм урынлы итеп аны куя белергә кирәк. Кай вакыт була җырчыны менә бу җырында мин ошатам, бу җырында аңа ошамаган. Җырында сайларга кирәкме? Дөрес. Төрлечә була ие. Була кай вакыт аның тональность аранжировкасын аласың. Ошата алмыйм, башка тональностька күчерсәң генә аңа якынаясың. Бөтенесен 100% битереп булмый. Әмма минемчә хәмдә кем була микән? Әйдә җибәреп карыйк әле. Айдар абый булса, аны синең күрсәткәнең бар инде. Yalgızım yerim adaşım Buralı olanlarda Yalgızım yerim adaşım Buralı olanlarda Син Данир үзең теләгән җырын күрсәтә аласың. Бу җырын түгел, мәсәлән, бу җырны мин гомумән белмим инде. Теләсә кайсы җырында Айдар абыйны син күрсәтә. Айда яшьләр белән Айдар абыйның кайсы җырын беләсез? Гомумән Айдар абыйгызны беләсезме? Кызыл розалар, кызыл розалар, кызыл розалар, сөйгелләре, бик озакка җитсен мәхәббәтем, солмасыннар бәхет гөлләрем, солмасыннар бәхет гөлләрем. Әйдә Данир тагын берәр кешене шулай, менә үзең гадәттә күрсәтә торган, инде өйрәнгән, үзеңне кызыксындырган кеше шәхес алайса. Хатын кызларны күрсәтәсеңме син? Хатын кызларны күрсәтәм, хәзер мин аңа әзер түгел, теге шәрелтисем килми дип әйтәм теге. Ир кешене. Белмим, мәсәлән, миңа бик авыр бирелде, көчкә әкренләп өйрәндем мин шулай ук Җавит абыйны. Менә шул исәнләшүендә башваткычка иткәндәй Җавит абыйда энергетика инде. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле студиябыз кунаклары, исәнмесез, саумысыз. Искиткеч. Шәп, әйдә тагын берәрсен шулай. Тагын кемне инде? Шундый, тагын бер движуха, тагын бер кешене. Шулык Салават абыйны күрсәтсәң менә аерым. Салават абый сөйләшүдә инде, Салават абый рәхәт яшик, бай яшик, матур яшик, без рәхәт бай яшәргә лаеклы халык. Салават абый шулайрак инде. Шул мәсәлән, добрый вечер, дорогие друзья. Это шоу-проект «Голос», и с вами Дмитрий Нагиев. Сезнең пародияларыгызга кеше үпкәлиме һәм күпме алар? Күп түгел, үпкәләүчеләр булды. Мин Вили абый Усмановта эшлидем. Аннан соң үз концертларым белән киткәч, була бит кай вакыт теге, бәлки звукооператор шулай настраивайттыр инде теге җырның сүзләрен аңламыйсың. Бар Вили абыйның киләле, киләле. Мин шаяртып кына баянга күрсәтәм, Вили абыйның җырын булайрак ишетәм дип. Киләле, киләле, яма, яр, Вили абый шалтырата, үпкәләп. Данир, анда син миңа пародия ясагансың икән. Зинһар миңа кагылма дип. Мен Вили абый, бу бит юмор бары тик нәрсә инде мин әйтәм. Мин анда бер нәрсә кимсетмим дә сезне. Тик бар, менә җырлаганда мин шулай ишетәм сезнең сүзләрегезне генә аңламыйм дип күрсәтәм. Бу бит мин әйтәм нәрсә, бу бит лишний реклама гына инде. Юк, я в рекламе не нуждаюсь. Күрсәтмә мине дип куйды инде. Шуңа төрлесе кабул итә инде.
Данир абый, менә сез язучы булсагыз, үзегез турында роман ясагыз, аның исемен ничек бирер идегез? Үзем турында үзем. Әйе. Менә исеме исеме шулай. Сам про себя сам дип әйтегез. Үзем турында үзем турында язарга сөйләсем. Үзем турында үзем. Андай уй юкмы синең биографияңда Яздым, шулай яздым шул. Ә китап чыгару уе юкмы? Алай бай. Бик популяр булыр иде ул. Сине шул хәтле яраталар. Бәлки чыгарыбыз да. Сезнең тормышыгызның төп хыялы нинди? Барыбыз да тели торган хыяллар инде. Ул шулай булыр. Күкләребез аяз булсын. Дөньялар тыныч булсын. Телебез югалмасын. Менә әлегә кадәр бәлки эшләргә кыймыйча йөргәненә эшең бардыр синең менә хыялланып йөрисең барыр әле менә шуны. Беләсең нинди хыял минем? Чөнки ни өчен без монда әйткән хыяллар гадәттә чынга аша, шуңа күрә әйтеп кит. Дөнья күләмендә танылса иде берәр татар җыры. Үзем булсам бик тәйбәт. Үзем булмасам да берәр җырчыбыз булса да дөнья күләмендә татар җырын таныта алса. Таркан дигән җырчыны ишеткәнегез бармы? Төрек җырчысы. Менә ул бердән-бер артист танылган үз телендә җырлап бөтен дөнья теге барыбер күпчелек артистлар популярлаша инглизчә җырлый башлагач, ә ул төрекчә җырлап аны башка милләт кешеләре дә яраткан. Үз телендә җырлап, инглизчә түгел. Рәхмәт, Данир. Бүтән әйткән һәм әйтмәгәндә бүтән матур хыялларың өчен гарсын килгәнең өчен сиңа бик зур рәхмәт. Чынлап синең янында бик рәхәт. Энергетикаң бик матур, шундый җылы. Рәхмәт. Уңышлар барчагызга. Сезгә дә бик зур рәхмәт. Калеп тапшыру бүгенгә тәмам. Хушыгыз. Данир абый, калеп турында сезнең менә фикерегез кызыксындыра. Сөендерде яшьләрнең матур итеп татарча сөйләшкәннәре һәм бик күңелле аралашу булды. Сез кунак булганда аралашу гүл күңелле булачак. Данир абый, безгә кунакка килгәнегез өчен бик зур рәхмәт. Хуш-хуш дуслар.